Ниһаят, җәй аена да аяк бастык. Үзенең матурлыгы, җылы кояшы, иң мөһиме яхшы хәбәрләре белән генә сөендереп торсын бу фасыл. Җәйге күтәренке кәеф белән Саба телевидениесының бүгенге көн чыгарылышын карарга чакырабыз. Эфирда соңгы көннәр яңалыклары белән Атна информацион программасы. Барыгызга да хәерле матур кичләр телибез. Студияда Гөлназ Гатауллина эшли һәм бүген без сезгә менә нинди яңалыклар турында сөйләячәкбез. Бер гасырлык гомер байлар сабасында яшәүче Оркыя Муталипова 100 яшен тутырды. Хәрби кыр җыеннары укучы егетләрне армия хезмәтенә әзерләүдә иң зур тәрбия чарасы. Күңелле балачак 1 июньдә район күләмендә балалар бәйрәме гөрләде. Узган атнада Саба аграр көллиятендә фән олимпиадаларында катнашып, күркәм уңышларга ирешкән укучылар аларның әти-әниләрен, укытучыларын, ел укытучысы 2022 исеменә лаек булган мөгаллимнәрне хөрмәтләү тантанасы узды. Гөлшат Галиябарова хәбәре. Районыбыз укучылары 2021-2022 уку елында да сынатмаганнар. Агымдагы уку елында бөтен Россия фән олимпиадаларында барлыгы 150 урын алынган. Шуның 11-е Россия күләмендә. Саба районы башлыгы Рәис Миннеханов иң элек 2нче ел рәттән Анапа шәһәрендә үткән мәктәп спорт клубларының бөтен Россия спорт уеннарында 2нче урынны яулаган Саба гимназиясының Комета командасын һәм аның җитәкчеләре Илнар Гайнуллин, Алмаз Әхтәмовларны бүләкләде. Бәйрәм барышында һәр мәктәпнең олимпиада нәтиҗәләре белән дә танышу мөмкин булды. Бу җиңүләр артында укучының, укытучының, шулай ук әти-әниләрнең дә тырыш хезмәте тора. Сабаның сәләтле балалар мәктәбе укучысы Зилә Исхакова гуманитар фәннәрне аеруча яратып үзләштерә. Бөтен Россия йомгаклау этабында хукук фәннән җиңүче, җәмгыять белеме фәннән призер, региональ этапта рус әдәбияты һәм хукук фәннәреннән җиңүче, рус теле һәм җәмгыять белеме фәннәреннән призер, муниципаль этапта рус теле, тарих, хукук фәннәреннән җиңүче, рус әдәбияты, җәмгыять белеме һәм татар теле фәннәреннән призер, фән олимпиадаларының бөтен Россия этабында катнашып җиңү яулау, алга таба да фәннәрне тырышып өйрәнүне дәвам итәргә этәргеч булып тора. Я в этом году стала победителем в муниципальных этапах по праву, по русскому языку и по литературе, также призером по истории. Я думаю, никого не удивлю тем, что необходимо очень сильно и много трудиться. И, конечно, очень сильно помогает окружение. Это друзья, это родители и, конечно, учителя. Им огромное спасибо. Если у вас будет хорошее окружение и старание, то все получится. Я чисто гуманитарий, потому, если даже посмотреть мое портфолио, там у меня право, обществознание, русский язык, литература и история. И в будущем я бы хотела стать юристом и именно пойти по гуманитарному пути. Мен инде юлга чыгып киткәндә бик борчылам инде, дугалар укып, Аллаһ Тәгаләдән сорап, шулай калам инде, теләкләремне теләп торам. Иң беренче рәхмәт Аллаһ Тәгаләгә бит инде, ул безгә сау сәламәт, башлы, зихенле бала биргән өчен шулай бит Аллаһ Тәгаләгә рәхмәт. Аннан икенчедән укытучыларга рәхмәт. Шундый безнең Адарынка мәктәбендә бит инде көчле укытучылар. Алар менә төптән безнең начальник класс укытучысы Соня Шәймина да көчле булды. Төптән образованиены шул, теге белемне шул, ныктан бирде. Аннары укытучылар бик көчле рәхмәт. Укытучының педагогик осталыгы үз фәненә укучыны гашыйк иттереп, аны яраттыра алуы куанычлы нәтиҗәләргә китерә. Результаттарга мен республикада призер булдым. Яңа елга кадәр шул олимпиадаларга әзерләнгән идем. Яңа елдан соң имтиханнарга әзерләнә башладым. Миңа республика геология һәм географиядан катнашырга буласы булды. Һәм киләчәктә ул фәннәр миңа бик кирәк булмас, но үзем өчен мин бик шат булдым ул фәннәрне өйрәнгәч. Балаларның уңышлары белән укытучы ничек горурланса, әти-әниләрдә шундый ук сөенечле хисләр кичерә. Мәсәлән, байлар сабасында Гүзәл һәм Рөстәм Вәлиевлар, Айгөл һәм Рамил Зиннуровлар сәхнәгә берничә тапкыр күтәрелде. Без икебез дә математика, информатика, английский фәннәрен яратабыз. Укыткан укытучыларыбызга һәм әти-әниләребезгә бик зур рәхмәт. Фән олимпиадаларында катнашу өчен укучы белән бергә укытучы да һәр даим эзләнә, өйрәнә, укый. Тормыш иминлеге нигезләре фәне буенча ел буена аерым программа нигезендә район күләмендә һәм республика күләмендә бик күп төрле мероприятиялар һәм класстан тыш чаралар уздырылып килә. Безнең район буенча тормыш иминлеге нигезләре фәне буенча үткәрелә торган мероприятияларда безнең уңышларыбыз бик күп. Иң беренчесе шулардан инде военно-патриотический төр буенча ярышларда гел без республикада
приз урыннарын алып киләбез. Яңадан шушы тормыш имин нигезендә фәне буенча олимпиадаларда урыннарыбыз яхшы. Республика күләмендә һәм Россия күләмендә безнең укучыларыбыз җиңү яулыйлар. Төп безнең максатыбыз егетләрне армия хезмәтенә әзерләү. Шушы юнәлеш буенча да безнең эш уңышлы алып барыла дип әйтәсем килә. Бигрәк тә менә безнең гимназия коллективы ел саен берничә укучысы хәрби училищеларга керә, үзләренең белемнәрен шушы алга таба тормышларын офицер хезмәте белән бәйли. Һәм хәтта менә без әйтә алабыз, безнең инде гимназия укучысы Казан югары танып училищесында укый һәм ул менә быел Мәскәүдә үткәрелгән 9 майдагы парадта да катнашты. Мондай уңышларыбыз безнең бик зур, алга таба да менә бу ОБЖ фәне инде ул иң кирәкле фәннәрнең берсе дип әйтәсем килә, чөнки без укучыларны бу тормышта төрле ситуацияләрдән дөрес чыгарга өйрәтәбез. Алга таба да без шушы уңышларны инде кабатларбыз һәм мероприятияләр яхшылап әзерләнеп, балаларны уңышларга рухландырырбыз һәм яхшы уңышларга ирешербез дип ышанып калам. Бәйрәм барышында фән олимпиадаларында иң яхшы нәтиҗәләргә ирешкән мәктәпләр дә бүләкләнде. Югары Семет һәм Мишән төп мәктәпләре 3нче урында, 2нчедә Тимершык урта һәм Шикше төп мәктәпләре, 1нчедә Олы Кибәше урта мәктәбе. Иң югары нәтиҗәгә исә Сабаның Сәләтле балалар мәктәбе ирешкән. Бәйрәм барышында шулай ук ел укытучысы 2022 исеменә лаек булган мөгаллимнәрне дә бүләкләделәр. Бер гасырлык гомер җәйнең беренче көнендә Байлар сабасында яшәүче Оркыя әби Муталипова 100 яшьлек юбилеен каршы алды. 100 яшьләр әбине район башлыгы Рәис Миннеханов үзе тәбрикләде. Ил республика президентларының котлау сүзләрен ирештерде. 4 төрле гәзит укый, диктант яза, көндәлек алып бара. Оркыя әби 100 яшенә җитеп тә зирәк акылын саклап яши. Тимершык авылында 5 балалы гаиләдә туып үскән кыз яшьтән үҗәт белемгә омтылучан була. Әнисе Биби Асма 5нче баласын алып кайтканда вафат була. Соңрак әтисе Сәйит абый яңадан өйләнә һәм гаиләдә тагын 5 бала туа. 1931 елларда алар Лесхоз бистәсенә килеп урнашып, әтисе урманчылыкта эшли башлый. 1932 елда аны урман кордонына күчерәләр. Оркыя апа 4 классны Килдебәктә укый, 5нчедән 9нчы сыйныфка кадәр Соба мәктәбендә белем ала. 9нчы класстан соң секретарь булып Нарсудка эшкә керә. 2 ел эшли анда 39нчы ел, 41нче елга хәер. 50нче елда китәләр нигә? Аша районы Шүрил авылына, анда район исеме бирәләр. Әни шунда эшли. 52нче елда минем әти белән таныша. 53нче елда язышалар. Әти безнең 7 ел, башта 2 ел сугышта, андары 5 ел армияда служить итә. Львовта служить итә, пограм войскада, мотострелок булып әти. Менә шуннан 7 ел служить итеп кайткач, әни белән танышып, Шүриле районында язышалар. Мин 53нче елда туам. Андары сеңнем 56нчы елда туа. Андары 56нчы елда Шүриле районы бетәдә Сабага бирәләр. Әниләр яңадан Сабага кайталар. Менә шуннан бирле 78нче елга кадәр әни эшли. 62нче елда менә энем туа, Фәрид. Оркыя әби 7 ел кызын аиләпа тәрбиясендә. Әнисен карарга дип Казан шәһәреннән кайтып төпләнгән. Төпчек улы Фәрид 25 ел Алуштада эшләгәннән соң шулай ук Сабага күченеп кайта. Әни бик сабырлы, бик памяти әйбәт ягъни менә бөтен гәзитләрне укый. Квитанциялар яза, бөтенсен достоверен, бөтенсен банкта эшләгәч, бик памяти развитие. Әби туганнарга бай, 10 баладан 7 бер туганы исән. Һәр вакыт аралашып, хәл белешеп яшиләр. Хезмәте дә гомер буе мактаулы, җаваплы була. Банк системасында эшләгән ветеранны коллегалары да тәбрикләде. Безнең Казандагы хуҗабызның сезгә котлавы бар, адресный хаты. Монда шундый матур сүзләр язылган. Рукыя апа. Монда менә Акбарыс банкы идарәсе исеменнән һәм үземнең исемнән сезне 100 еллык юбилеегыз белән тәбрик итәм. Саба районының Банат өлкәсендә узак еллар дәвамында эшләп, сез муниципалитетта акча системасы үсешенә һәм аның нәтиҗәле эшенә шактый зур өлеш керттегез.
Әбинең узак яшәвенең сере тыныч хылык, сабырлык, төгәллек, ашыкмый, кабаланмый гомер итүдә. 3 баласы да исән сау. Бер кызы читтә яшәү сәбәпле әнисен телефон элемтәсе аша гына котлады. 5 ынык, 8 ыныкчыгы бар. Рәхәт тормышта яшәү күңелле. Ак әбигә Ходай тагында бәхетле еллар өстәсен. Саба районы мәктәпләренең 10-нчы сыйныфында укучы егетләр һәм аграр көллияттә белем алучы егетләр бу көннәрдә армия кануннары буенча яшәде. Берничә көнгә сузылучы хәрби кыр җыеннары армия хезмәтен күз алдына китерергә ярдәм итә. Ел саен үткәрелә торган җыеннарның быелгысы 29-31 май көннәренә туры килде. Жиыннарны оештыруда Саба һәм Теләше районнары буенча хәрби комиссариат, мәгариф бүлеге, Бөтен Россия ветераннар иҗтимагый оешмасы катнашты. Саба аграр көллияте укытучылары һәм Саба районы урта мәктәпләренең тормыш иминлеге нигезләре фән укытучылары җитәкчелегендә 100дән артык яшүсмер тирәлектә ориенташырга, беренче ярдәм күрсәтергә өйрәнделәр. Тактик һәм физик әзерлек уздылар. Хәрби җыен барышында төрле дистанцияларга йөгерү, Калашников автоматын сүтеп җыю, пневматик винтовкадан ату, тартылу, граната ыргыту буенча шәхси һәм команда ярышлары үткәрелде. Тәртип, җаваплылык, үзара аңлашып яшәү егетләргә авырлыкларны җиңәргә ярдәм иткән. Егетләргә дә әти-әни кәрәзле телефоннардан аерылып яшәү һич кенә дә кыен булмаган. Тормыш иминлеге нигезләре фәне буенча өйрәнгәннәрне практикада сынап карау аларга бик ошаган. Инде идея шикелле түгел, строгость, әйбер должностьларны итәргә. Аннан соң ошау көнгә 3 тапкыр, первый, второй, бөтенесе дә тәмле, татлы. Аннан соң кичкә таба үзебез учакта бернәрсә пешереп ашыйк инде. 7-дә 6-да подъем инде, 11-нче артыда отбой. Отбойдан соң башына карауллар, дозорлар. Сәгать бара торган, потом ярышлар үтте, футбол, волейбол, атулар, автомат җыю, тагын ОЗК кию, турник, йөгерү. Маш бросоклар булгалды, иртә белән зарядка ирешәдек, җылындык. Саба гимназиясының 10-нчы сыйныф егетләре без җыенга җиңүчеләр сафында булырга тиеш дип килдек. Дәресләрдән соң калыпта әзерләндек диләр. Узак булмады, безгә бик ошады. Шуңа мин монда әле тагын 1-2 көнгә калырым. Мин йөгерүдә катнаштым, бәләкәй дистанцияга, пневматический автоматтан атканда катнаштым. Футболда катнаштым. Бекларда катнаштым инде тагын. Ничектер тизрәк үтеп китте ул. Шул кызык булды инде монда үзебезнең эшләр булды, постоянно бер нәрсә белән занят булдык, шуңа тиз үтте. Без монда бер гаилә шикелле тордык дип әйтеп була инде. Бер команда бит инде без. Районыбызның тормыш иминлеге нигезләре фән укытучылары һәр вакыт бердәм булып эшлиләр. Әлеге фәнне мәктәптәге иң кирәкле фән дип исәплиләр. Чөнки барысы да куркынычсызлык һәм иминлектән башлана. Быелгы хәрби кыр җыеннары да оешкан истә үтте. Командалар арасындагы урыннар да әз генә очко аермасы белән билгеләнгән. Бүгенге көндә менә безнең 107 бала катнашты военно-полевой сборда. Безнең булды атулар автомат Калашниковдан, анысы алдагы көннәрдә булды инде безнең. Ә менә монда төп 3 көн без военно-полевой сборда үткәрдек. Көннәр әйбәт булды, җылы булды, яңгырлар яумады. Аллага шөкер, все нормально. Малайлар моны 1 ел инде көтеп алдылар 10-нчы класска килүгә. Алар уже ел башыннан беләләр, что алар баралар военно-полевой сборга. И без ел дәверендә без аны теоретически бөтенесен үтәбез. Һәм монда 3 көндә бу безнең 40-часовая программа, учебная программа. Без аны полностью проходим практически. Монда безнең тактические занятия, ориентирование на местности, строевая подготовка, разборка автомата Калашникова. Ну и плюс еще спортивные игры, подтягивания, футболы, волейболы, вот такие. 3 көн дәвамында 2 рота, 5 взвод армия тормышы белән яшәгән. Боевое братство җәмгыятенең Саба бүлегеннән Илгизәр Идрисов гомерен хәрби хезмәткә багышлаган. Безне Бөек Ватан сугышының башыннан ахырына кадәр катнашкан капитан укытты. Без малайлар өчен иң мавыктыргыч дәрес аныкы иде ди. Армияда служить иткәндә мин Хабаровский крайда служить иттем. Аннары кайткач укыдым армиядан. И 93 елда МВДга эшкә кердем. МВДга эшкә кердем, аннары 2000 елда МВДдан Минюска күчтем. Исправительный колонияга 2000 елда беренче командировкага бардым мин. Северный Кавказга и аннары икенче тапкыр 2003-тә, өченче тапкыр 2005, 2006-да
4-нче тапкыр, и соңгы тапкыр 2009 елда бардым. 5 тапкыр, 5 командировка минем служебный. Хәрби кыр җыеннары ябылышы вакытында иң активларга, яшьләр эшләре һәм спорт бүлегенең аерым төр ярышларда җиңүчеләргә мәгариф бүлеге һәм Сабат Ләшер районнары буенча хәрби комиссариатның мактау грамоталары тапшырылды. Күчмә кубокка Саба аграр көллияте егетләре лайык булды. 28 майда шик сакчылары көне билгеләп үтелде. Әлеге бәйрәм Россия президентының 1994 елның 23 майындагы 1011 номерлы указы белән Россиянең һәм аның шик буе гаскәрләренең тарихи традицияләрен тургызу максатларында билгеләнгән. Шул уңайдан Байлар Сабасы бистәсенең үзәк урамында тантаналы чара узды. Анда хәрби комиссариат хезмәткәрләре, рәсми затлар, шик сакчылары гаскәрләрендә хезмәт иткән ветераннар, юнармиячеләр катнашты. Илебезнең шиген уяу саклаган ир-егетләребезне район башкарма комитеты җитәкчесе Илнур Куддусов, Саба шәһәр җирлеге башлыгы Расих Хәсәнов, хәрби комиссар Фәниз Закиров тәбрикләп, үзләренең изге теләкләрен, рәхмәтләрен җиткерде. Тантаналы рәвештә флагштокка шик сакчылары әләме күтәрелде. Катнашучылар төрле сугыш хәрәкәтләрендә батырларча һәлак булган якташларыбызны 1 минут тынлык белән искә алдылар һәм һәйкәлләргә чәчәкләр салдылар. Илебезнең күге һәрвакыт аяз, елларыбыз имин, шикләребез һәрчак тыныч булсын. Сез атна информацион программасын карыйсыз, алга таба дәвам итәбез. Бөек юлбашчы Владимир Ильич Ленин исемен йөрткән Бөтен Союз пионеры оешмасы барлыкка килүгә 19 майда 100 ел тулды. Районыбыз мәктәпләрендә эшләп килүче балалар оешмалары бу бәйрәмне бу атнада 31 май көнне билгеләп үтте. Пионер һәр эштә актив, ярдәмгә ашыгучы, акыллы, алдынгы булуны максат итә. Пионерияның 100 еллыгына ветеран пионер вожатыйлар да чакырылган иде. Сабантуй мәдәни спорт комплексыннан безнең хәбәр. Һәр вакыт әзер. Советлар Союзы чорында яшь буынны берләштерүче пионер оешмалары вәкилләре әнә шул девиз астында хәрәкәт иткән. 1922 елда барлыкка килгән оешма СССР таркалганнан соң эшчәнлеген туктата, ләкин озакка түгел. Аңа алмашка Татарстан варислары һәм истәбарлары оешмалары килә. Максаты белән үз әһәмиятен югалтмаган 19 май пионерия көнен варисчылар бүген дә туган көннәре кебек кабул итәләр. Быелгысы исә аерым игътибарга лаек. Бөек юлбашчы Ленин исемен йөрткән Бөтен Союз пионеры оешмасы барлыкка килүгә 100 ел. Пионерлар хәрәкәте вакытында башкарылган эшләрне туплаган бай күргәзмә шул буын оешма ветераннарының күңелләрен тагын бер кат җилкетеп, яшьлек идеологиясе чәчәк аткан чорларына алып кайткандыр, мөгаен. Яшьләр өчен бу тарихи истәлекләр ватанга карата булган горурлык үрнәге. Хәзерге вакытта мәктәпләрдә эшләүче балалар оешмаларын җитәкләүче педагог организаторлар үзләре дә элекеге пионерлар. Алар пионерга кергән вакытларын бик сагынып искә алалар. Минем эшчәнлек елым нәкъ менә пионер оешмалары таркалып, хәзерге Татарстан варислар берлеге барлыкка килгән чорга 90-нчы елларда башланды. Пионерлар оешмасы таркалса да инде таркалды дип тә әйтәсе килми. Безнең инде исеме генә үзгәрде. Нәкъ шул ук эшчәнлекне без дәвам итәбез. Шул ук тимурчылык отрядлары, волонтерлар отрядлары өстәлде инде аңа. Акциялар, проектлар һәм башка төрле фестивальләр, төрле иҗади чаралар барысы да шул ук эшләрне без инде дәвам итәбез. Шушы пионерның 100 еллыгы бәйрәме белән һәр барча педагог организаторларны, җитәкчеләрне, һәр барчасында саулык, сәламәтлек бәйрәм белән тәбрик итәм һәм һәр берсенә дә эшләрендә уңышлар теләп калам. Үзегезнең пионер булган вакытларны искә төшерәсезме? Ничегрәк иде ул вакытлар? Безнең пионер булган вакытлар инде менә иң беренче пионерга кергән көннәр хәтердә инде ул 3нче сыйныфта укыганда Владимир Ильич Ленинның туган көне уңаеннан 22 апрельдә пионерга керә идек. Ул вакытлар менә бүгенге көндәгедәй истәлекле, көн әле салкынчарак булса да инде галстукны күрсәтеп мәктәпкә барганда инде менә шулай пионер булган белән горурланып, шулай итеп мәктәпкә таба йөгергәннәр бүгенге көндәгедәй истә. Шатланып, сөенеп, әни, әти менә без пионер булдык, тантаналы вәгъдәләрне әйтеп, үзебезнең буенга кызыл галстукларны тактып дип шатланып, сөенеп кайтып керәдек. Она
Бәйрәм тулысы белән пионерия идеологиясе кысаларында оештырылган иде. Балалар башкаруында шул вакыттагы патриотик, эшкә, яхшылыкка өндәүче җырлар ветеран вожатыйларны, пионер юлын үткән хәзерге укытучыларны, шәхсән үзебезне дә ирексездән күңелле, һәркем тигез, бердәм, бер уй фикер белән янган һәм гуманлылык орлыкларын салып тәрбияләгән заман эченә бөтереп алып кайтты. Бәйрәм кысаларында балаларны пионерлар рәтенә алдылар. Муеннарына кызыл галстуклар тактылар. Ә кызыл галстук пионерияның төп атрибуты. Пионер онты, кызыл галстук тагу, дружина советлары җыелышларында катнашу, өлкәннәргә ярдәм итүче Тимуровчылар, булар барысы да шушы хәрәкәт тәгълиматы. Үзенең пионерга, комсомолга алынган вакытлары хатирәләре белән бәйрәм белән котларга килгән Расих Закирҗанов та уртаклашты. Бәйрәм булгач, бөтен монда ветераннарыбызны котлыйбыз. Бик зур рәхмәтләремне белдерәм. Һәрберегез үз вакытында эшләдегез. Дом пионеров та бар, грабымны инвестә. Мәктәп кырыенда гына һәрбер нидә Дом пионеровлар булгандыр. Бу оешма только шушы жүнле эшләргә чакырая. Безне шул Тимур движениесында, анда инде һәрбер укучы үзенә какой-то шөгыль алып, аңлар күпмедер тәрбия биреп тә пионерия сафларына анда шын мәгънәсендә достойныйларны гына алалар. Хезмәтләрегез өчен бик зур рәхмәт. Ә инде сезгә яшь буыннар безнең үсеп килә торган әле бу галстук тапкан кызларыбыз, җегетләребез, сезнең дә киләчәк якты булсын, еллар тыныч булсын. Ветеран вожатыйларны бәйрәм түренә чакырып, аларга да кызыл галстуклар тактылар. Бу көн элеккеге пионер хәрәкәтләрен җитәкләгән ветеран вожатыйлар өчен аеруча да дулкынландыргыч һәм әһәмиятле. 1981-85 елларда Саба районы пионерлар оешмасын җитәкләгән Зөлфирә Ихсанова безнең заманда техника юк иде. 36 балалар оешмасының 36 пионер вожатые җыелышка вакытында ничә чакрымнарны җәяүләп үтеп килеп җитә иде дип аның рухының көче турында искә алды. Фаягөл апа Зиннурованы һәркем район пионерлар йорты директоры буларак та бик яхшы белә. Пионер ул беренче, ул иң алдынгы, иң яхшы дигән сүз. Менә үзебезнең балачак елларына кайтсак, мәктәп елларына иң бәхетле чорыбыз шул пионерда узган. 9 яшьтән 14 яшькә кадәр яшькәчә пионер сафларында тәрбияләндек. Бу баланың иң менә омтылышлар белән зур эшләргә канатланып яши торган вакыты. Менә шушыны истә тутып, шул кадәр акыллы итеп, аның нигезләмәсе бар, уставы бар, пионер тормышын алып бара идек. Бала чакта мәктәптә укганда ук инде тимурчылык белән име. Аннан соң хезмәткә тарту бик көчле иде. Җәен укучыларның хезмәт бригадаларында, кышын инде тимурчылар командасы белән авылның ялгыз әбиләренә булышып, шулай бик күңелле тормыш белән яшәдек. Аннан соң менә бик нык басым ясап әйтәсем килә. Хәзерге шырдан аермалы буларак пионер оешмасында бердәмлеккә, дуслыкка бик нык басым ясала иде. Коллективизм, анда бөтен нәрсә бергә эшләнә иде. Аерым гына ниндидер менә яхшы булу түгел, класс белән, класс эчендә звено белән, район буенча дружина белән көчле булу, яхшы булу өчен тырышла иде. Һәм тагын басым ясап әйтәсем килә, иң зур хезмәт тәрбиясе биргән оешма бу безгә. Хезмәт тәрбиясе. Оннан соң җәмгыятькә файдалы эш, җәмәгать эшләре башкарып, актив булып үсеп, инде мәктәпне бетергәндә безнең менә күп яшьтәшләребез шушы үзенең туган мәктәбендә балаларны тәрбияләрлек укытучы я вожатый бердә булмаса булып чыгарлык әзерлек узып чыга иде. Бу бит улы тормышка әзерләү. Менә шушы йөрәкләренә ышкын салыр иде. Балаларны уятып, һәр баланың, һәр кызның ул нәрсә булдырала, шушы аның теләге буенча эшкә тартып, берәүдә бер нәрсә мәҗбүри эшләмәде. Менә үзләре ашкынып, кайнап эшләделәр пионер тормыш белән балалар. Һәм бу әкрен генә үзләре дә сизмәстән пионер вожатыйлар җитәкчелегендә шушы пионер эшенә бирелгән мәктәп директорлары, укытучылар бәрабәренә, аларның тырышлык бәрабәренә балалар улы тормыш юлына әзерләнгәннәр. Менә бүген карап торам мин, безнең ил җитәкчеләре, республика җитәкчеләре, район җитәкчеләре һәм башка оешма, алар бит барысы да шушы пионер оешмаларында тәрбияләнеп, ныгып, чын кеше булып үсеп, инде зур лидерлар булганнар. Димәк, дружина советы председателе, кайсы отряд советы председателе булган кешеләр, безнең җитәкчеләр арасында әлегечә барлап утырдым. Менә шундыйлары бик күп бит. Димәк, безнең балалар оешмасы
әйдәмән булган. Шыр шундай иде. Һәрбер шыр үз алдына изге максатлар куя. Хәзер инде менә без 100 еллыгын билгелибез, бик зур истәлекле дата. Әмма дә ләкин мин менә үсеп килүче буынга анда педагоглар, тәрбиячеләр, әтияниләр, өйдә менә бу шырны узган кешеләр аша балаларга тарихны белдертәсем килә. Бу бит безнең тарихның якты сәхифәсе. Һәркемнең тормышында менә якты ис калдырган бу оешма. Аны бүген дә менә торгызу турында сүз бара. Әлбәттә инде ул икенчерәк төсмер алыр инде, замана башка, чөнки аның эш алымнары башка. Әмма дә ләкин шыр үзгәрүгә карап, рухи кыйммәтләрнең дуслык, ярдәмлек, бер-берең турында кайгырту, улыны улы итү, кешене кеше итү, ватанга бирелгәнлек, хезмәтне ярату дигән асыл сыйфатларның әле үзләренең мәгънәләрен югалтканнары юк. Балаларга матур киләчәк, хәзер инде каникулга туктыйлар, матур яллар телим. Ә инде бергә хезмәт иткән хезмәттәшләргә чын күңелдән бик зур рәхмәт әйтәм. Чөнки без башкарыласы эшләрне алар хуплап алып, күтәреп, бергә бердәм итеп эшләдек. Шуңа күрә аларга ихлас күңелдән рәхмәт. Авыртмасыннар, киләчәктә дә матур итеп гомер итсеннәр. Шуннан да безнең пионер оешмасы дип әйтим инде, республикада әйдәп баручы балалар оешмасы булды гомергә. Аның үзенең традициялары, үзенең аерымына хас булган уңышлары, бәйгеләрдә җиңүләре, лауреат исемнәре алулары бик күп булды. Ә инде менә Герман Анатольевич Вячеславович Икшермә урта мәктәбенең өлкән пионер вожатыеның эш тәҗрибәсен республикада гына түгел, бәлки Рәсәйдә тараттылар. Ул шырларда народное образование, мәгариф, халык мәгарифе дигән журнал чыгардыры, Россия күләмендә шу журналда аның эш тәҗрибәсен бастырып, бөтен ил күләмендә тараттылар. Бу инде Саба районы балалар оешмасы өчен зур мәртәбә иде. Шуннан да киләчәктә бу балаларның тормышлары матур булсын, пионер хәрәкәте икенче исемне алса да ул дәвам итсен. 1984-90 елларда Шәмәрдән мәктәбендә пионер вожатый булып эшләгән Әлфия Пакашипованың хисләре исә йөрәгенә генә сыеп калмыйча ургылып тышка чыкты. Менә галстук таккач, яшем 70-кә җитсә дә, күземә күзлекләр кисәм дә, шул хәтле мин әллә кем булып киттем. Йөрәкләр сикерә, эштәге хисләр уйный һәм пионерга кергән көнне менә без булай дип җырлаган идек. Мәктәптән мин канатланып, ышып кына кайттым бүген. Галстугымны нишә салып, нишә тапкыр таттым бүген, нишә тапкыр кирдем бүген. Белмим кая басканымны, биби йөрим бүген. Әнием дим беләсеңме, иң шатлыклы көнем бүген. Пионерга кирдем бүген. Хәзерге буын барышчылары белән истабарлары пионерлардан исемнәре белән генә аерыла, ә алларына куйган максатлары шул ук: бердәм булу, үзеңнән көчсезләрне яклау, мохтаҗларга ярдәм итү, һәр эштә актив булу. Килдебәк урта мәктәбенең Корбангали Тимергалиев исемен йөртүче балалар оешмасында эшләүче укучылар да район күләмендә активлыгы белән аерылып тора. Без мәктәптә макулатура җыю белән дә шөгыльләнәбез, бөреләр җыябыз, актив катнашабыз. Без әбиләргә дә булышабыз, алар безгә рәхмәт әйтәләр. Без аларга булышабыз, посудлар җуабыз, идәннәр. Кыш көннәре без кар көрибез. Пионерларның төп атрибутлары кызыл галстук булса, варышчылар Россия әләме төсендәге, ә истабарлар Татарстан әләме төсләрен йөртүче галстуклар йөртә. Район күләмендә эшләп килүче Кояшкай балалар думасы 21 берләшмәне үз эченә ала. Безнең барлык балаларда катнаша, район күләмендә инде барлык район күләмендә оештырылган мероприятиеларда катнашабыз. Балалар ел дәвамында инде үзләренең планнары нигезендә эшлиләр. Алар да инде пионерлар, элеккеге пионерлар үтәгән барлык шәнлекне алып баралар. Ел буе макулатура җыеп тапшыралар. Шулай ук ел дәвамында шулай ук менә яз һәм көз айларында инде кулланылган батарейкалар җыябыз. Алар инде бик күп күләмдә, менә соңгы партияда без 250 килограммнан артык эшкәртелүгә тапшырабыз инде бу батарейкаларны җыеп. Шулай ук организациялар инде балалар хәрәкәтендә барлык конкурсларда катнашалар.
район күләмендә, республика күләмендә конкурсларда катнашып, югары урыннар яулыйбыз. Нәтиҗәләребез сөенерлек, республика күләмендә безнең урыннарыбыз бар. Бөтен Россия күләмендә җиңүләребез бар. Балалар оешмалары арасында үткәрелгән, район буенча үткәрелгән безнең иң яхшы мәктәп думысы. Ул безнең ел буе дәвам итә әлеге конкурс, укучылар анда актив катнашалар. Шулай ук республика күләмендә оештырылган актив годы конкурсы безнең инде менә финалистлар исемендә Килдебәк мәктәбе белән Шәмәрдән лицее бар. Шулай ук безнең район балалар думысы Кояшкай финалистлар исемендә без инде яхшы нәтиҗәләргә ирештек ел буе шушы конкурсларда катнашып. Пионерның 100 еллыгына багышланган конкурсларда балалар ел буе шушы конкурсларда катнаштылар. Ел сайын пионерия туган көнендә балалар оешмалары еллык эшчәнлекләренә нәтиҗә ясыйлар. Балаларны тәбрикләргә килгән мәгариф бүлеге җитәкчелеге дә пионерга кергән вакытларын искә төшереп хатирәләре белән уртаклашты. Аннан соң район бәйгеләре һәм акцияләрендә катнашып җиңүче булган иң актив варыйчы һәм эстабарларга грамоталар белән акчалата бүләкләр тапшырылды. 1 июньдә Татарстан Республикасы Президенты Рөстәм Миңнеханов күп балалы гаиләләрне ата-ана батырлыгы медале белән бүләкләде. Бүләкләү тантанасы Казан Кремлендә узды. Чара халыкара балаларны яклау көненә багышланды. 5 иң яхшы гаилә парына ата-ана батырлыгы Татарстан Республикасы медальләре беренче тапкыр тапшырылды. 5 гаиләнең берсе безнең Саба районы Байлар Сабасында яшәүче Гөлнара һәм Фәргать Сагыйтовлар иде. Алар тантанада барлык балалары белән бергә катнашты. Яңа дәүләт бүләге ата-ана батырлыгы медален гамәлгә кую карары Татарстан президенты тарафыннан гаиләнең абруен һәм ата-аналар хезмәтенең абруен күтәрү максатларында кабул ителде. Бүләк 7 һәм аннан да күбрәк бала тәрбияләп үстергән гаиләләргә тапшырыла. 1 июнь җәйнең беренче көне генә түгел, балаларны яклау көне дә иде. Бу көндә алар өчен зур бәйрәм, район күләмендә төрле чаралар үтте. Шуның иң күңеллеләренең берсе Югары Утар акылга зәгыйф балалар интернат йортында узды. Балаларны котларга Россия Федерациясе Дәүләт Думасы депутаты Әмир Хамитов, Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты Марат Галиев, район башлыгы Рәис Миннеханов килде. Менталь тайпылышлары булган ятим балалар өлкәннәрнең икеләтә яклауына мохтаҗ. Интернатта 80 бала тәрбияләнә. 30 тәрбияче һәм тагын шуның кадәр ярдәмчеләре бар. Биредә балалар белем ала, төрле кул эшләренә өйрәнә. Соңгыларыннан махсус күргәзмә дә барлыкка китергәннәр. Төрлесендә сатып алып була. Но балаларны аларны сатып алып булмый. Дөнья китергән әти-әниләргә беренчедән бик зур рәхмәт. Һәм инде тормышларын кем бәйләгән, аларга сәмә белем бирү, тәрбия бирү, һәм инде менә бу учреждениедә хезмәт эшләрендә аларга аерым рәхмәт. Я знаю, как порой бывает сложно особенным детям поверить в себя, в свои возможности, не потерять тот шанс и добиться желаемого результата. Но глядя на вас, я вижу, у вас все получится. Хочу пожелать вам, поздравить вас с праздником, пожелать вам хороших друзей, весеннего хорошего настроения, веры в себя и в свои силы. Татарстан Республикасы Дәүләт Советы депутаты Марат Галиев балалар йортының попечительләр советы рәисе дә. Габдулла Кариев исемендәге яшь тамашачы театрын, Мәдәният институтыннан волонтерларны да ул чакырган. Я желаю вам много друзей и сделаю все для того, чтобы у вас были настоящие друзья, которые будут приезжать к вам часто в гости, вы будете по-настоящему дружить. У вас есть практически все. Надо только побольше вам эмоций и дружбы. Эшлекле очрашуда сөйләшүләр алып бардык. Алар кызыксындылар безнең интернатыбыз белән. Ничәнче елда барлыкка килгән. Быел безнең интернатыбызга 60 ел. 62нче елда ул нигезен салынган аңа. Алар инде нинди ярдәм итеп була сезгә дигән сораулар бирделәр без аларга. Үзебезнең фикерләребезне, планнарыбызны әйттек. Алар инде иганәче буларак ярдәм итәргә без әзер диде. Хатларны язырсыз диде. Нәрсәләр кирәк, шуны белән ярдәм итә алабыз. Шулай ук медицина өлкәсенә дәген кагылып киттек. Алар медицина реабилитация аппаратларындагын сезгә без тәкъдим итә алабыз дип әйттеләр. Ул мәсьәләләрне без шулай ук өйрәнәчәкбез һәм алга таба аларга үзебезнең тәкъдимнәребезне җиткерәбез дип уйлыйбыз. Чарада 9-нчы сыйныфны тамамлаучы 9 укучы котланды. Укытучылары алар өчен истәлекле бүләкләр дә әзерләгән. Без сезне бик сагыначакбыз. Ак юллар сезгә балалар.
Мәдәният институты волонтерлары балаларга төрле уеннар уйнатты. Яшь тамашачы театры Бүре белән Кәҗә әкиятен сәхнәләштерде. Бизәлеш әкиятчә. Артистлар сәхнәдә генә түгел, балаларның үз яннарында да чыгыш ясады. Кем минем рөхсәттән башка ис алмады? Ләхәүлә! Кәҗәләренне мин бадында. Һәр кемнең язмышы төрле. Сәламәтлек, әти-әни назыннан мәхрүм булган сабыйларның күңелен күрү изге гамәл. Килгән кунакларны алар һәр вакыт сөенеп каршы ала. Бу бәйрәмдә алар өчен истә калырлык булды. Бәйрәмнәр бик күп булай да, шулай да иң шәп бәйрәм балачак. Халыкара балаларны яклау көне уңайыннан Икшермә кадет интернат мәктәбе базасында балачак бәйрәме үтте. Балачак иң күңелле, иң бәхетле чак. Аның һәрбер мизгеле рәхәт тә, татлы да булып истә кала. Икшермә кадет интернат мәктәбендә узган бәйрәм дә балалар хәтерендә озак сакланыр. Нәрсәсе белән ошый ул? Әле попкорн ашадыңмы соң? Тәмлеме? Ярар, бәйрәмгә кем белән килдең? Уеннар, ярышлар һәм тәм-томнардан авыз итү белән үрелеп барган күңелле чара балаларны яклау көненә багышланган иде. Район башкарма комитеты урынбасары Илнур Кыддусов бу чараның күләмле булуына басым ясады. Алар менә әкренләп кенә башлаганнар, приютка менә стануга кайтканнар быелны. Хәзер инде менә сезгә, нәни дусларга, кызларга, егетләргә бәләкәй генә бәйрәм оештырырга булдылар. Менә шушы бәйрәм сезгә матур хисләр, матур уеннар, матур истәлектәр булып калса әйбәт булыр иде. Тамырлары шушы яклардан булган җаваплылыгы шикләнгән Свартек җәмгыятеннән Юрий Золотарев балалар турында һәр даим кайгыртып тора. Матурлык тудыру өчен газон үләне ырлыклары, спорт костюмнары, сабыйларга тәм-томнар, булар иганәче күрсәткән ярдәмнең кайберләре генә. Решили детей порадовать. Вы пригласили аниматоров. Будет много развлечений. Вот, в дальнейшем будем стараться и дальше организовывать, помогать. Дальше будет Сабантуй, тоже постараемся на Сабантуй поучаствовать. Казан шәһәренең Phoebe Kids компаниясе тарафыннан бай күңел ачу программасы әзерләнгән. Нәни кунаклар уен конкурсларда катнаштылар, призлар һәм татлы бүләкләр алдылар. Bizim bugün bunda bayram. Мен ул бик ошады. Шарикlar, шортлар, сладкий вата ошаталар. Попкорн, разные уеннар. В общем, мына бик кызык. Безнең директор, коллектив мәктәбе бик әйбәт укыталар, ошаталар да әйбәт. В общем, бу мәктәп миңа бик хатышый. Нәниләр спектакль барышында әкият геройлары белән дә аралашты. Иске Икшермә балалар бакчасына йөрүчеләрне тәрбияче апалар алып килгән. Шундый бәйрәм оештырганнары өчен үзебезнең иганәчеләргә, бигрәк тә Золотарев Юрий Викторовичка зур рәхмәтебезне белдерәбез. Алга табанга эшендә зур уңышлар телибез. Шушындай балаларга, сабыйларга изгелек эшләгән өчен эшләре гөрләп барсын дигән теләктә калабыз. Бәйрәм ахырында Икшермә кадет интернат мәктәбе директоры Айрат Хидиятуллин иганәчеләргә рәхмәт хатлары тапшырды. Всей души благодарим вас за отзывчивость, внимание, за ощутимое и очень важное для нас содействие. Вы являетесь достойным примером доброго отношения и заботы о подрастающем поколении. Желаем вам и вашему коллективу крепкого здоровья. Бәйрәм бик күркәм узды. Иң мөһиме, сабыйлар канәгать калды. Саба спорт мәктәбе ел әйләнә көрәш түгәрәкләрендә чыныгу алган укучылар өчен җәйне каршылап Сабан туе үткәрә. 7нче ел рәттән Сабабаш төп мәктәбе базасында оештырылучы бу чараны авылдашлар да көтеп ала. Катнашучылар географиясе да киңәя. Быел күрше Кукмара, Балтач, Теләче районнарының яшь спортчылары да бу сафка килеп кушылды.
Жейнин бірінші күні қияшлы жылы болуы білән сүйіндірді. Сабабаш төп мектебі стадионы балаларның сүйінішлі авазларынан гүрләп тұрды. Біріде спорт бейрәмі Сабан тойы үткәрілді. Саба спорт мектебі 8-ші ел иреттен біріде ел әйләнә күрәш түгәрәкләрендә шөгыльләнгән. Ярышларда катнашып шынығу алған малайларны жиып уку елын яба. Біз енді мына 13-ші ел иреттен заключительный ярыш деп әйтегенде ярышларға еребіз. Инде қыш бойы шушы мына Сабабашның матур майданда инде без елда бірінші күнні балаларны саклау һәм яклау көне уңайыннан шушы ярышны уздырабыз. Бу сагада авыл, район Сабанды торган бу көннәрдә биредә катнашу бик зур әзерлек булып тора. Район башлыгы теләктәшлеге белән бездә спортчыларга бик зур мөмкинлекләр тудырыла. Зур ярышларга йөрү буенча да һич зарланырлыклары юк. Сабантуйгада спорт сөйче балалар һәр ярышта да катнашырга, үзеңне сынап карарга дигән максат белән килгәннәр иде. Biz гаиләдә 3 малай. Мин яратам спортны, баскетбол, көрәш и всё. Мин монда килдем әти белән, сеңлем белән энем көрәшергә. Сабабаш төп мәктәбендә мәктәп яны лагерida 1 июньдә эшли башлады. Анда йөрүче балалар бакчасына йөрүче нәниләр өчен җәй күңелле бәйрәм белән башланды. Барыбыз да белгәнебезчә бит инде безнең 1 июнь халыкара балаларны яклау көне. Бу уңайдан инде безнең мәктәбебездә ел саен традицион рәвештә менә шушы матур аланыбызда безнең балаларны район балалары җыелып көрәш була һәм шулай ук инде безнең бүген мәктәп яны лагерь эшләп китте. Безнең бу ел лагерьда 25 бала ял итәчәк. Шушы Сабантуйны көтеп балалар шушында көрәшәләр, төрле уеннар уйныйлар. Шушы Сабантуйны үткәрүдә ярдәм иткән спонсорларга biz инде үзебезнең рәхмәтебезне белдерәбез һәм инде үзебезнең тренерыбыз Илдар абыйларына бик зур рәхмәт. Ярышлар башланганчы иң элек Сабабаш авылыннан спорт сөйче гаиләләр Хәсбиевлар һәм Габдрахмановлар бүләкләнде. Татарстан Республикасында 2нче орында калдым. Ознакайга барып 2нче орыннарда калдым. Актанышта 3нче орында. Без күп төрләргә йөрибез инде. Анда чаңгыда да катнашабыз, йөгерләрдә дә. Көрәшкә инде шул основной. Егетләр келемдә үз чиратларын көткән арада кичкенәләр инде бил алыша башлады. Көрәш бакчага йөрүче иң кичкенәләрдән алып 80 килограммнан артык үлчәү авырлыгында барды. Аларны хөкемдарлар белән бергә килгән тамашачылар да яратып күзәтте. Сабантуй булгач, уеннар да, бүләкләр дә Сабантуйча әзерләнгән. Капшык киеп йөгерү, шүлмәк вату, ерак арага йөгерү, турникта тартылу, җирдән этелү кебек ярышларда һәркем үзен сыный алды. Гомумән, бу Сабантуйдан һәркем баеп кайтып китте дисәк тә була. Ярышларда җиңүчеләргә акчалата призлар, иганәчеләрдән бүләкләр тапшырылды. 1 июнь халыкара балаларны яклау көнен бала чак бәйрәме дисәк тә була. Район үзәге байлар сабасының үзәк мәйданында да балалар өчен бәйрәм оештырылды. Асфальтта рәсем ясадылар, тәмле попкорн, баллы мамык белән сыйландылар, рәхәтләнеп батутта сикерделәр. Бала шагыйлы һәр вакыт кояшлы, балаларыбыз сау-сәламәт, бәхетле булсыннар. 28 май көне Сабарина спорт сарайында Татарстан Республикасы Югары судының 100 еллыгы, Россия Федерациясы һәм Татарстан Республикасының судлар советының 30 еллыгына багышлап, судьялар һәм судлар бергәлеге Татарстан Республикасы юстиция министрлыгы вәкилләре катнашында теннис уены булып узды. Тулырак алдагы хәбәрдә. Безнең күзгә сирәк күренүче, җитди, һәр вакыт гаделлек сагында торучы хөкемдарлар бүгенге көнне спортка багышлады. Бу өлкә вәкилләре һәр ел традицион чаңгы ярышы, мини-футбол, бильярд уенында көч сынаша. Теннис ярышы Саба районында әле беренче тапкыр оештырылды. Жизнь многогранна, в том числе и в судебной системе. Мы занимаемся разными вещами. Мы лес, кстати, сажаем 2 раза в год. У нас в Высокогорском районе есть аллея правосудия. Мы художественной самодеятельностью занимаемся. Мы и газеты издаем, и журналы, и сюда привезли, и также раздадим школьникам сегодня на открытом уроке, который будет проходить, и я перед ним буду выступать. Поэтому я считаю мероприятие нужным, хорошим. Оно показывает, что судьи такие же люди, они не просто функция, не просто представители власти, которые разрешают спорные правоотношения. Они имеют свое хобби, предпочтение, живут здоровым образом жизни
и занимаются в том числе и этим. Пользуясь случаем, я хотел бы выразить слова благодарности лично главе Раису Нургалиевичу, администрации и местным жителям, те, кто принимал участие в этом мероприятии, за ваше гостеприимство, за ваши хорошие спортивные условия и возможности этими вещами. Не во всех районах есть, я уже не говорю о том, что такие условия, они не во всех субъектах есть. Шарага республиканың 14 районыннан 44ләп спортчы килгән иде. Олар арасында юстиция министрлыгы вәкилләре дә бар. Сегодня наша команда также на этих соревнованиях представлена. На самом деле в судейском сообществе очень активно проявляются вот все эти пристрастия к спорту. То есть они у нас играют и в шахматы, судейское сообщество, и во всех мероприятиях, которые в республике принимают участие. И в силу того, что Министерство юстиции занимается вопросами материально-технического обеспечения мировых судей, нас всегда приглашают, и у нас всегда, конечно, наши ребята активно принимают участие. Вот. Хотелось бы поблагодарить организаторов мероприятия, главу района. На самом деле в Сабах действительно очень здорово. Очень классный спортивный комплекс, очень хорошие условия для тех, кто приехал сегодня с разных районов республики. Ну, я полагаю, что здесь важен, конечно, может быть, не совсем победа, а действительно процесс, игра очень динамичная, очень интересная. Уенның иң киеренке өлеше командалар арасында үткәне иде. Көндәшләрнең барысы да көчле. Күрше Арча районы суда хезмәткәрләре узган ел 2нче урынны алгач, быел беренчелеккә дип әзерләнеп килдек ди. Алабуга, Минзәлә, Арча судлары бір командаға бірләшеп көч сынашты. Нәтижәдә олар нәкъ үзләре әйткәнчә 13 команда арасыннан җиңүче булды. 2нче урында Авиатөзелеш районы командасы, Соба районы суды 3нче урынны алды. Алабуга шәһәренең мировой судьясы Ринат Рахимов тәҗрибәле теннисчы. Команда составында да көч сынашты, шәхси беренчелектә 1нче урынны яулады. Сам я занимаюсь порядка 7 лет настольным теннисом. Периодически также стараемся участвовать в различного рода спортивных мероприятиях по указанному направлению. Вот, имеем определенные заслуги, награды. Ну и, естественно, будем стараться в дальнейшем занимать призовые места во всех соревнованиях. Всем здоровья, всем удачи! Хатын-кызлар арасында беренче урынга Минзәлә район судыннан Фәния Григорьева ия булды. Спорт берләштерә, очраштыра, алдагы көнгә яңа максатлар куярга стимул бирә. Җиңүчеләргә кубок, медаль, грамоталар тапшырылды. Бүгенге менә шулар. Сез Саба докумнары телевидениесында соңгы хәбәрләр белән таныштыгыз. Әгәр дә атна информацион тапшыруын карамый калгансыз икән, социаль челтәрдәге битләребездә карау мөмкин. 5нче июньдә бөтен дөнья әйләнә-тирә мөхит һәм Россия экологы көне билгеләп үтелә. Бу һөнәр ияләрен һәм әйләнә-тирә мөхитне саклауда зур эш башкаручыларны һөнәри бәйрәмнәре белән котлыйбыз. Эшләрендә, тормышларында уңышлар телибез. Һәм инде хөрмәтле телевизор караучылар, алда безне милли бәйрәмебез Сабан туйлары көтә. Бу көннәрдә инде бирнә җыюлар оештырыла. Барыгызны да күмәк рәвештә шушы бирнәләрне җыюда катнашуыгызны да сорап калабыз. Якынлашып килүче бәйрәм белән сезне. Ә хәзер алда реклама, ә без тапшыруны әзерләүчеләр сезнең белән саубуллашабыз. Яраткан илебездә һәр кайсыбыз тыныч, яхшы, мул тормышта, туган телебездә иркен аралашып яшик.